Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Демография ил күләм проекты гамәлдә. Татарстанда быел тагын 21 гериатрия кабинеты ачыла. Ватан сакчыларын әзерлиләр. Актаныш районындагы кадетлар мәктәбеннән безнең репортаж. Хыяллары чынга аша. Мамадыш районы югары Ушма авылында спорт белән шөгыльләнүчеләргә мөмкинлекләр арта. Татарстанда 31 октябрьдән җәмәгать туклануы биналарының эш вакыты һәм тамаша күңел ачу чараларын үткәрү шикләнде. Кафе, рестораннар һәм башка җәмәгать туклануы объектлары кичке сәгать 11-дән алып иртәнге 6-га кадәр эшен туктатып тора. Әлеге шикләүләр гражданнарга бинага кермичә генә хезмәт күрсәтү, заказлар китерү, аэропорт һәм вокзал территорияләрендә җәмәгать туклануы хезмәтләрен күрсәтүгә кагылмый. Шушы вакыт аралыгында республикада тамаша күңел ачу чаралары үткәрү дә тыелды. Искәртеп узабыз, октябрь ахырыннан Россия территориясендә яшәүчеләр барысы да җәмәгать транспортында, таксида, парковкаларда, лифтларда битлекләр киеп йөрергә тиеш. Карар нигезендә коронавирус таралу куркынычын киметү буенча өстәмә чаралар ОРВИ авыруларының сезонлы күтәрелеше чорында гамәлдә булачак. Татарстанда ел ахырына кадәр тагын 21 гериатрия кабинеты ачылачак. Демография ил күләм проекты ярдәмендә республиканың барлык муниципалитетларында да гериатрия ярдәме күрсәтеләчәк. Хәзерге вакытта Татарстанда демография ил күләм проекты ярдәмендә 50-дән артык гериатрия кабинеты бар. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре әлеге проектта актив катнашалар. Гериатрия кабинетлары хезмәткәрләренең бурычы өлкән яшьтәге кешеләрне актив булсыннар өчен нишләргә кирәклеген өйрәтү. Республика иҗтимагый палатасында пандемия чорында оешмаларының хәйрия эшчәнлегенә йомгак ясадылар. Коронавирусның беренче дулкынында коммерциялы булмаган оешмалар өлкәннәргә, аз керемле һәм билгеле бер яшәү урыны булмаган кешеләргә азык-төлек белән ярдәм иттеләр. Кирәк булган чиракларда мохтаҗларга битле һәм медикаментлар таратылды. Хәйрия оешмаларына Татнефть, Түбән-Кама нефтехим һәм КАМАЗ кебек зур предприятиеләр ярдәм күрсәтте. Коронавирусның икенче дулкыны башлангач, мохтаҗларга кабат ярдәм күрсәтелә. Алар быел инде үзләренең никадәр мөһим оешмалары икәнен, кирәкле һәм эшчәнле икәнләрен тулаем исбатладылар. Чөнки халыкта хәзер ул адресларны белә баралар, ярдәмгә мохтаҗ булганнар. Оештыру сәләтләре үзгәрде быел, бик югары дәрәҗәдә эшли башладылар ул фондлар. Кайсы берләре чыннан да Россия күләмендә дә үрнәк булып эшләрен күрсәтелде. Мин уйлыйм, быелгы шундый сынау елы ул бер яктан үсү елы да булды. Балаларның гына түгел, авыл яшьләренең дә күптәнге хыяллары тормышка аша. Мамадыш районының югары Ушма авылында спорт мәйданчыгы төзеләр. Объект кулланышка тапшырылганнан соң биредә сәламәтлекне ныгытырга, шулай ук төрле спорт ярышларын уздырырга мөмкин булачак. Төзелеш эшләре турында алдагы репортажда. Республикабызда спортка зур игътибар бирелә. Сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар өчен район үзәкләрендә, шәһәрләрдә генә түгел, авылларда да зур мөмкинлекләр тудырыла. Мамадыш районының югары Ушма мәктәбе янәшәсендәге әлеге территория элек тә спортка битараф булмаучыларның даими рәвештә очрашу урыны дип сөйлиләр. Авыл яшьләре җәй айларында биредә футбол уйнаганнар. Ә хәзер бу урында федераль һәм республика программалары буенча заманча универсаль спорт мәйданчыгы төзелеп килә. Ул волейбол һәм баскетбол уеннары өчен булачак. Авыл яшьләре әлеге объектны кулланышка тапшыруларын түземсезлек белән көтәләр. Без башта волейбол, баскетбол уйныйдык мәктәп спорт залында. Бик каты көтәбез инде. Мин бик яратам волейбол уйнарга. Без кич белән кружокка киләбез, аны спорт залда уйныйбыз. Хәзер менә бу площадка булгач, без монда шөгыльләнәчәкбез.
Бу бик тә сөенечле хәбәр, чөнки яңа площадка анда җайлырак булыр дип уйлыйм. Спорт мәйданчыгын сафка бастыру өчен 2 миллион сум акча бирелә. Төзелеш эшләренә ПМК мелиорация оешмасы җаваплы. 18-гә 30 метр зурлыгындагы объектны төзү эшләре август ай уртасында башланган иде. Иң элек җир эшләре, аннан бетон өслеген әзерләгәннәр, ул полимер материал белән капланган. Хәзерге вакытта исә территория челтәр койма белән әйләндереп алынган. Баскетбол уены өчен кәрҗиннәр урнаштыру, багана, яктырткычлар кую эшләре калып бара. Тормышка ашмастай хыял иде, но бу хыялыбыз тормышка ашты. Бу безнең менә бу мәктәп каршында безнең 4 авылдан җыелып яшьләр футбол уйныйлар иде. Хәзер инде менә мондай площадка булгач, аларга бу бик тә сөенечле, шатлыклы хәбәр. Мин моның өчен үзем бик шәхсән сөенәм. Шул ук авылдашлар группасында да шул кадәр уртаклашабыз бу сөенечләр белән. Безнең күңелгә ышанмаслык хәл иде бу. Без моңа бик сөенәбез. Рәхмәт, мондай программалар булганга хөкүмәткә. Шунсын да әйтергә кирәк. Объектның яктыртылган булуы биредә тәүлекнең караңгы вакытында да шөгыльләнергә мөмкинлек бирәчәк. Шулпан Амири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан игълан ителгән татар телендәге әдәби әсәрләр конкурсы буенча матбугат конференциясе узды. Бәйгенең максатлары татар телен саклау һәм үстерү, татар әдәбиятын яңа әсәрләр белән баету һәм татар телендә әдәби әсәрләр иҗат итүче яңа авторларны барлау. Бәйге 10 номинациядә үткәрелә. Шулар арасында роман, хикәя, поэма, шигырь һәм башкалар да бар. Конкурска татар телендә язылган моңа кадәр масса күләм мәгълүмат чараларында төрле җыентыкларда басылмаган әсәрләр генә кабул ителә. Гаризаларны 2021 елның 1 сентябренә кадәр, роман номинациясе буенча әсәрләрне 2021 елның 1 декабренә кадәр җибәрергә мөмкин. Һәр номинациядә җиңүче билгеләнә, алар акчалата премиялар белән бүләкләнәчәк. Гаризалар экранда күрсәтелгән электрон адрес буенча кабул ителә. Язучыларга стимул, аларны язарга рухландыру ягыннан. Maddi стимул үзедә бик зур нәрсә безнең менә шушы икътисади шактый авырлык кичергән көннәрдә. Ул әлбәттә күпмедер менә язучыларыбызны матди яктан тәэмин итәргә тырышуда. Әдәбиятка ят булмаган даирәне кузгатып җибәрү, әдәби дөньяның үзен әзгенә менә шулай рухландырып алу, минемчә, менә шушы ярышның төп максатыдыр дип уйлыйм мин. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм аның рәисе Марат Котов улы тәкъдиме белән башланып китте һәм инде республика президенты Рөстәм Нургали улы Миннехановның хуплавы белән гамәлгә ашырыла. Шулай ук әлеге конкурсның нәтиҗәләре дә китапларда дөнья күрәчәк, электрон китаплар басылып чыгачак һәм аудио китаплар язылачак. Димәк, инде эшнең нәтиҗәле булуында көтәбез. Әле башлап җибәргәнгә бер айда булмады, безгә инде 100 эш килде, 100-гә якын эш килде. Әлеге бәйге турында тулырак мәгълүматны безнең яңалыклар чыгарылышыннан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруында Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин таныштырыр. Без дәвам итәбез. Кадет корпуслары Россия хәрби уку йортлары арасында, гомумән Россия мәгариф системасында иң мөһим звеналарның берсе. Алар илнең кораллы көчләре гаскәрләренә офицерлар әзерләүдә башлангыч баскыч булып тора. Киләчәктә ил сакчылары нинди сыйфатларга ия булырга һәм нинди әзерлек үтәргә тиеш? Актаныш районындагы кадетлар мәктәбеннән безнең чираттагы репортаж. Кәскәй авылында Советлар Союзы герое Хәсән Заманов исемен йөрткән кадет интернат мәктәбендә 135 укучы белем ала. 30 укучы әле быелгы уку елында гына кадетлар сафын тулыландырды. 4 ноябрьдә билгеләп үтеләчәк халыклар бердәмлеге көне алдыннан Актанышта яшь кадетлар ант итте. Әлеге тантана Иман спорт комплексында узды. Шушы көннән соң укучылар инде кадетлар дип йөртелә. Это единственное место, где принимают присягу нашей в районе других школ. Присягу не принимают. Это единственный большой праздник у вас, ребята. Кадетлар үзләренең хәрби әзерлеген күрсәтмә чыгышларда тәкъдим итте. Хәрби командаларны төгәл үтәү, сафта матур итеп маршта йөреп күрсәттеләр. Йөзләренә кәефнең җиддилегенә карап, бу вакыйганың гади генә түгеллеге һәркемгә ачык күренде. Үзебезнең чыгарылыш укучылар безнең военный направление буенча юлларын эзлиләр.
училищеларына, военный вузларына укырга кирге тырышып, үзләрен әзерләп, безнең мәктәптә юлларын шунда табалар. Мәктәп өчен мөһим һәм истәлекле вакыйгада кадетларның ата-аналары да катнашты. Актаныш районы башлыгы Энгел Фәттахов кадет мәктәбе коллективына укучыларга уңышлар теләп, педагогларга мактау кагазларын, рәхмәт хатын тапшырды. Көріп тұрасыз, көріп тұрабыз, елдан ел білім беруі сипаты көтерілі ашылған кадет мәктәбінде. Шулай ұлғаш, дұрыс көтерді, дұрыс бойына сұрау, және физик ақтамынан түгір бүгін енді барылыр. Білім яғынан да Кадет мәктәп интернатында укуда, спортта һәм хәрби дисциплиналарда айрыша тырышлык күрсәткән укучыларга кече сержант исемнәре бирелде. Үсеш ноктасы федераль проекты кадет мәктәбендә уңышлы тормышка ашырыла. Ул цифрлы һәм гуманитар профиль буенча белем бирүгә юнәлдерелгән. Программа буенча 4 квадрокоптерга, 14 кеш техникасы комплектына ия булдылар. Хочу поздравить всех с Днем народного единства, которому будет причастие 4 ноября, и пожелать уважения друг к другу, добра, понимания и милосердия. Кадетлар буш вакытта түгәрәкләрдә кызыксынып шөгыльләнә. Мәктәптә тынлы оркестр, дизайн түгәрәге, хореография, шахматчылар секциясе дә эшли. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге. Бүгіннән 2 ноябрьдән мәктәп балаларының көзге каникуллары башланды. Шул уңайдан башкалабыз Казанда игелекле эшләр көне хәйрия фонды балалар өчен актерлык осталыгы буенча мастер-класслар оештыра. Педагоглар интерактив театрлаштырылган уен форматында балаларга һөнәр серләре турында сөйләячәк. Алар бергә зур булмаган күренешләрне дә уйнаячак. Чара бүген көндезге сәгать 2-дә Калинин урамы 3-нче йорт адресы буенча уза. Анда 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәр балалар чакырыла. Чара бушлай. Катнашу өчен экранда күрсәтелгән телефон номер аша язылырга кирәк. Саклану битекләрен куллану мәҗбүри. Хәзер авыл хуҗалыгы темасы турында. Мөслим районына Германиядән 1500 нәселле сыерлар алып кайтканнар. Алар яңа төзелгән фермада үстерелә. Киләчәктә маллар санын арттырырга, сөтчелек тармагының нәтиҗәлелеген күтәрергә ниятлиләр. Мөслим районыннан безнең чираттагы репортаж. Малларны алып кайту сәфәре бер атнага сузылган. Әлбәттә инде сыерларга яңа урынга, яңа шартларга ияләшү дә җиңел түгел. Мал табиблары да, башка белгечләр дә даими күзәтүдә тоталар. Сыерлар Германия, Польша, Россия төбәкләре буйлап шактый юл үткән. Юлда тукталышлар да күп булган. Ә машина йөртүче, көтүче вазифасында башкарган. Сәфәр барышында малларның хәлен гел тикшереп торганнар. По первому разу, когда их загружаешь, они всегда возмущаются. Беренче тапкыр тиягәндә аларга кыенрак булды. Ияләшә алмадылар. Тукландыргач, акрынлап күнегә башладылар. Вакытында тукландыргач, су эчергәч тынычланалар икән. Германиядән кайтарылган сыерлар өчен Мөслим районында бик зур мәйданчык әзерләгәннәр. Голштин токымлы сыерлар 1 ай дәвамында карантинда булачак. Сыерларны кайтаруны оештыруда Иван Гончаровның ярдәме зур булган. Ул инде дистәләрчә ел дәвамында Россия буенча төрекләрне ташу белән шөгыльләнә. Быел Иван Россия лидерлары конкурсының суперфиналисты да булган. Сначала организуем отбор скота в Германии, да? Без башта Германиядә төрекләрне сайлап алуны оештырабыз. Анда карантин ясала, кирәкле процедуралар ясала. Шуннан соң Россиягә алып кайтабыз. Сыерлар яңа климатка ияләшкән арада фермерлар яңа ябык мәйданчык әзерлиләр. Сыерларның мондый токымы мул сөт бирә. Шулай итеп, Мөслим төрешчеләре тагын берничә айдан сөтчелек тармагындагы күрсәткечләрен яхшыртырга ниятлиләр. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәүдинов, Динар Зинатуллин, Татарстан яңалыклары, Мөслим районы. Татар хатын-кызларының баш киеме калфак элек-электән сафлык, паклык билгесе булып санала. Ул татар милли киемендә хаклы рәвештә үзенчәлекле урын били. Түбән Камадагы Кылгали исемендәге милли китапханә хезмәткәрләре калфак тегү буенча махсус дәресләр оештырганнар. Китап укучыларны да алар милли татар киеменнән каршы алырга ниятли. Планнар әле моның белән генә шикләнми. Алар белән Түбән Камадагы хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллин да кызыксынды.
Менә бу калфаклар инде соңгы этабына килеп җитте. Хәзер шушы алтын тасмаларны кырыйларына чигеп чыгабыз. Китапханәчеләр һәр дәресне көтеп ала. Бүген ул аеруча мавыктыргыч булырга ошаган кул осталары калфак чигә. Әлеге эшкә һәркем иҗади карый. Шулар булмас микән инде бу? Менә сезгә как раз шушы кирәктә икән инде шушы тисма. Менә шулай бигрәк матур килеп чыга. Кызларыбыз кул эшләренә бик уста инде. Күп тырышлык кирәк булмады инде аларга күрсәтергә. Проект авторы фикеренчә, милли китапханәнең үз йөзе булырга тиеш укучыларыбызны татар киемендә каршы алу матур күренеш дип уйлыйм, ди Гүзәлия Гыйбадуллина. Планнар исә калфак тегү белән генә чикләнмәячәк. Шушы милли киемгә яулыгыбызга, калфагыбызга өстәп, тагын милли камзол ясауда тора әле. Шулай дип уйлыйбыз, чөнки аны әгәр дә чыннан да кисеп бирүче булса, калганын без аны үзебез тегеп, матурлап тормышка ашырыбыз дип уйлыйбыз. Китапханә хезмәткәрләре үз укучыларын да сөендерергә ашыга. Дәресләр түбән камалар өчендә оештырылачак. Әлеге эшне ноябрь ахырларында башлап җибәрергә уйлыйлар. Иң мөһиме теләүчеләр генә булсын, ди китапханәчеләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез. Чираттагы хәбәрләргә күчәбез. 65 яшьтән өлкәнрәк пассажирлар поездга алдан сатып алынган билетны дистанцион рәвештә тапшыра ала. Моның өчен экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Оператор пассажирның мәгълүматларын һәм кичектерелә торган сәфәрнең реквизитларын теркәп куя. Пассажир ярты ел дәвамында үзе сайлап алган сату пунктында акчасын кайтарала. Юл документының оригиналы булырга тиеш. Шулай электрон билетны рәсми веб-ресурслар ярдәмендә дә кайтарып була. Татарстан китап нәшриятендә Фаяз Хуҗинның Болгар, татар дәүләтләре атаклы идарәчеләре дип исемләнгән китабы басылып чыкты. Китап борынгы язма чыганакларга һәм соңгы елларда гына табылган археологик материалларга нигезләнеп язылган. Китапның язылышы турында автор Фаяз Хуҗин үзе бәян итә. Соңгы вакытта бит безнең татар халкын, милләтебезне саклап калу мәсьәләсе бик актуаль проблемага әйләнеп китте. Тел буенча да эшлиләр галимнәр, тарих буенча да эшлиләр галимнәр һәм башка өлкәләр буенча да. Шулай булга карамастан халкыбыз кими, телне оныта барабыз, бигрәк тә яшьләр һәм милли үз аң дигән нәрсәгә игътибарны көчәйтергә кирәк дигән фикергә килдем мин. Аны ничек көчәйтергә була? Үзебезнең халыкның үткәне белән горурланып кына. Шуңа күрә инде менә шушы китапны язу эшенә тотынды. Үзебезнең урта гасырлар тарихы турында. Ни өчен урта гасырлар тарихы? Чөнки беренчедән бу чорны без бик начар беләбез. Киң катлау гади укучылар гына түгел, тарихчыларда соңгы берничә дистә ел эчендә генә тирәнтен өйрәнә башладылар. Аннан соң актаплар күп, бәхәсле мәсьәләләр күп. Безне бит руслар, гомумән Европа илләрендә яшәүче, эшләүче галимнәр, күчмән халыклар, ничектер югары цивилизациядан түбән торган, менә шундыйрак фикер үткәреп килделәр. Һәм бу дәреслекләрдә дә чагылыш тапты. Төрки халыклар алар чыннан да башлыча күчмәннәр булганнар, әллә ләкин күчмәннәр ул бөтенләй артта калган халык дип әйтергә ярамыйларны. Беренчедән, алар безнең Россиядә иң беренче дәүләт төзегән халыклар. Икенчедән, безнең Россиядә алар иң беренче язмачылык китереп чыгарган халыклар һәм башка өлкәләрне алып карасаң да, һаман төрки халыклар беренче килеп чыга. Менә шул яктан карап мин, төрки халыклар безнең хәзерге Көнчыгыш Европа халыкларына цивилизация, югары рухи культура, мәдәни культура, матди культура китергән кешеләр дип карыйм. Хуннар чорыннан, тагын да борынгырак чорлардан башлап, бөтен үзебезнең
хәзерге татарларның борынгы дәүләтләренә мин аз гына булса да характеристика биреп чыктым, һәм шул дәүләтләр белән идарә иткән идарәчеләр, патшалар, ханнар турында мөмкин булганча тәфсилләбрәк язарга тырыштым инде. Безнең институтта галимнәр күп, алар фәнни монографияларны күп чыгаралар, әмма аларны бит гади кеше укымый, аңламый. Шуңа күрә галимнәр халыкка якынлашырга тиешләр. Әлбәттә, беренче чиратта безнең яшьләр, ягъни мәктәптә укучылар, югары класс, югары сыйныф укучылары һәм менә дигән ярдәмлек булачак инде тарих укытучыларына. Китапны бик нык кичерейтеп, 50, 60, 70 битлегенә русча язылган китапта чыгарырга кирәк дигән фикергә килдем, чөнки яшьләребез күбесенчә кызганычка каршы русча сөйләшә һәм татарчасын оныта бара. Гөлшат ханым Мөхәммәтҗанова, аның белән рәхәтләнеп эшләдек инде без. Бер дә вакытында кызганмады, кешендә кызганмады, шаккатырлык бер хезмәткәр булды ул китап нәшриятының. Һәм әле бит монда төсле рәсемнәр бар. Алар күп. Ул рәсемнәрне эшкәртте, матур итеп, ничек кирәк шул үлчәмдә китапка кертеп куйды безнең рәссамыбыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин, Шулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.